Вот в этот домик, он называется дом 21-27. Вот прямо отсюда, вот дверь меня, детский карусель. Там сидят представители. Ә менә шуны сорау инде, менә ипотеканы бит инде кабала дип әйтүчеләр дә бар. Бу э, бераз дөреслеккә туры киләме? Ипотека ул кабаламы? Аның шартлары нинди? Юк, ипотека, бу ипотека безнең социальная ипотека. И социальная ипотека бу утверждена Кабинетом министров. То есть программа, правительственная программа. Такой программы, в принципе, аналоговой нету нигде. И вот я уже работаю. Аналогы Татарстанда гына. Нет, в России. Вот и меня тоже назначили, уже 11 лет работаю. И этот вопрос, когда будет закрыть или нет, меня задают практически каждый год. Вот когда получают граждане квартиру по программе, мы же даем квартиру, не продаем, а, так скажем, предоставляем нуждающимся рассрочку, длительную. У нас есть обязательства, при этом возникает обоюдное обязательство до 28,5 лет. То есть есть люди, которые вот, ну, по графику могут платить 28,5 лет, хотя это не запрещается, не возбраняется, можно заплатить это любой день, если есть возможность. А так вот основное вот такое преимущество – это на очень длительный срок рассрочки выплаты квадратных метров. Нариман әфәнде, менә инде бүген Чаллы халкының бер өлеше өчен бәйрәм. Менә шушы бистәгә инде ниндирәк социаль халык күченә? Монда основном яшьләр, социальная ипотека белән, дәүләт, как он называется, государственный фонд? Коммерческая организация государственной жилищной. По-татарски. Государственный жилищный фонд при президенте Татарстана построил, он финансировал, Дамкор построил эти прекрасные дома. На сегодняшний день заселяется дом 2132, 197 квартир. И завтра будет заселяться дом 2128, анда 120 квартир. Итого 317 семей обретают жилье. Менә социаль ипотека белән гади ипотеканың аермасы нидә? Бармы, сизеләме? Сизелә. Ул озак вакытка бирелә. 10 елга, 15 елга, 20 елга. Кешенең бүгенге көндә бер кемнең дә кесәсеннән чыгарып 2 миллион, 2 миллион ярым акча чыгарып бирә алмый. Күпмедер задаток түләп, ул менә үзенең возможностена карап инде түли ул гомер буе 15-20 ел, ничә елга. Вот. Монда бүген социаль ипотека белән яшьләр, монда сугыш ветераннары да бар, монда детдомнан үскән ятим балалар да заселяться ителә. Аларны тәэминат министерство безнең биргән бирелә сертификат белән. Менә өч төрле категория бүгенге урнаша, яши. Матур микрорайон, менә нинди зур территория, бөтен утырыр, яшәр өчен бөтен условия бар.